всегда правый вид иметь. Искізейді яшауші өлкәнләрінің көзгі күннәрі бошқа өтмей, олар бистәдәге яшьләр үзәгенә гимнастика дәрсләренә йөри. Маскировка шелтәре үру шөгыленнән бушаган арада Эврика дип аталган бию түгәрәгенә дә барырга өлгерәләр. Гөлсинә Габдуллина бер дәресне дә калдырмый, шуңа да ул сәламәт булу, яшь калу сырын белә. Жүри башладык кына. Ошый, бөтенсе шундый сикемле, бөтенсе шундый җиңел, на подъем. Всем хорошо. Главное весело. Главное, что мы для себя что-то для себя узнаем. Үзебезнең эшне инде җөрибез. Дәресләр атнага 2 тапкыр үткәрелә. Тренерлары 82 яшьлек Виктор Китов һәр дәресне файдалы һәм мавыктыргыч итеп уздыра. Возраст для меня не имеет значения. Маленьким дадим, большим, среднего возраста, пожилым возрасту, то есть по нагрузке. Принцип у нас у всех здесь по ощущениям. Каждый человек должен контролировать свой организм. Я стараюсь давать им методики разные, массажей будем так, японский, китайский, шиатсу, гавайский, им еще гавайский не показывал, остальные по классическим массажи. Пенсионерлар бер сәгать дәвамында теория тыңлыйлар, күнегүләр ясыйлар. Иң мөһиме бер-берсе белән очрашып, көне буена җитәрлек көч һәм энергия туплыйлар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.